Musa Jalil. Bu iki söz poeziya hem tengdoshsiz botirlik bilan to'la. Musa Jalil shin ma'nosida qahramonlik belgisi, vatanga cheksiz to'g'rilik ham muhabbat simvoli. Bu yil qahramon shoirimiz Musa Jalilning tug'ilishina 115 yil. Onun ismin tilga olga adati bo'lmagan ko'p turli toqiy kishi ko'zalg'ina kelgan. U yoqimli she'rlar yozgan shoirga, ilmi ozoqligi uchun qo'rquv bilmas kurashchida, o'limni erlarcha botir qarshilagan qahramonda. Jalil umri sharg'a urildi. Ashar, kurash, batırlık turundağı мәңгілік жарul қазір. Jalil ismin ilimiz halkı gururluk bilen iskala. Her buğananı yüreğimde saklay. Anın şiirleri ölümsüz. Anın şiirleri dünyanın türlü pişmaklarında yaşayan milletleşlerimizni Jalil okularında birleştirer. Halklarını Jalil'nin qavatlanmaz şiirleri hem kılgan tengdoshsiz batırlık örnek birleştirer. Tuğan tilge, tuğan ilge bulgan muhabbat. Hürmetli Dadana konakları, İsa'mısız, muhterem hanımlar hem efendiler, Jalil Okular Edebi Beygisi'nin katnaşuşçuları hem de jinguşçileri. Dadar halkının büyük ulu, Geroy şairimiz Musa Jalil doğuna 115 yaş tuluğa bağışlangan şu zor beyramda sizni barşanızda da kaynar selamlaymiz. Biz biride 3-cü Xalq Ara Jalil Okuları Edebi Beygisine neticeler yasap, iğnlerini bugün danlayız. Elegi şara yıl sayın bütün Dünya Tatar Kongresi, Tatarstan Respublikasının Medeniyet, Mağarif hem Fen Ministerlikleri bilen birge uyuşturulan. Hürmetli tamaşaçılar, bizning gal konsertni resmi ravishda boshlab jibaru uchun sahnaga bütün Dünya Tatar Kongresining Boshqarma komiteti yetakchisi Danis Fanisuli Shakirovni chaqiramiz. Rahidagi sahnaga. Hayırlı kiş, hürmetli milletvekiler, kelgen konaklar, beygide katnaşuşçular. Elbette fevral ayı Tatar dünyasında kahraman, Tatar halkının kahraman oğlu Musa Jalil'nin tuğuna 115 yıllığı umayından da Tatarstan Respublikasında ilan etilgen Tuğan Tiller hem Halklar Birdemligi yılı bilen de iste kalacak hem tarihi bir mühim vakıgada bulacak. Musa Jalil'nin ismin мәңгілештіру бойынша алып барылған іш, ол маңа қадар да бүтін дүния Татар Конгресі тарафынан бигрәктен бұл соңғы 18 жыл ішінде Musa Jalil исеміндегі татар мәктеплерін болдыруда, хайкеллер ашуда, біздің Россия Федерациясындағы татарлар яшәгән төбәкләрдә
урам исемнәрен бирүдә бу эш системалы рәвештә һәрвакыт алып барыла. Менә 3 ел элек biz ул эшнең нигезе бар иде, чөнки бөтен татар конгрессының илдәге 70-тән артык булган төбәгендә татар оешмалары тарафыннан әлеге Муса Җәлилнең иҗатын барлау һәм үстерү юнәлешендә генә түгел, гомумән әдәбият сөючеләренә дә, төбәкләрдәге татар яшьләрендә әлеге безнең рухи мирасыбызны барлап, Муса Җәлил иҗаты аркылы татар яшьләренең бу эшкә җәлеп итүнең бер ысулы булып, 3нче ел рәттән инде халыкара масштабта безнең Җәлил укулары оештырылды. Узган елны без аны сентябрь аенда старт биреп башлап җибәргән идек. Әлбәттә, бу бәйгенең нигезендә безнең төбәкләрдәге, әгәр дә без санарга килгән вакытта 56 төбәктән гаризалар килеп, безнең татар яшьләре үзләренең Муса Җәлил шигырьләрен, аның иҗатын сөючеләр генә түгел, гомумән каһарман шагыйрьгә охшап язылган шигырьләрен, үзләренең шигырьләрен дә тәкъдим иттеләр. Һәр елны әлбәттә бәйге камилләшә, география катнашучыларның саны да гомумән арта бара. Димәк, без дөрес юнәлештә, дөрес барабыз һәм бөтен дөнья татар конгрессының менә 45 ел чит илдә булган һәм 76 төбәгендә булган татар оешмалары, аларның эшчәнлеге, алар барлаган менә шушы татар яшьләре булганда, әлбәттә, Муса Җәлилнең иҗаты аркылы да һәм гомумән татар шәхесләренең иҗаты аркылы да без үзебезнең рухи мирасыбызны да җиткерербез һәм яшь буынны әлеге эшкә җәлеп итербез. Мин сезне чын күңелдән котлыйм һәм әлеге бәйгедә катнашучыларны котларга, бәйләргә рөхсәт итегез. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле Рәис әфәнде, хөрмәтле тамашачылар, бик мөһим мәгълүмат. Әлеге бәйге 7 номинация буенча 3 этаптан торды. Чарада җир шарының төрле почмакларында яшәүче һәр теләгән кеше катнашып, үз видеоязмаларын җибәрә алды. Инде безнең мәртәбәле жюри әгъзалары иң-иңнәрне сайлап, беренче, икенче, өченче урыннарны бәяләде. Шулай итеп, без, хөрмәтле тамашачылар, 3нче халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесендә беренче урынны яулаучыларны сәхнәгә чакырабыз. Хөрмәтле алкышлар астында Җәлил татар телендә номинациясе: Зарина Фәррахова, Балтаныш; Рөстәм Зәетдинов, Югра; Сәләхиев Ралиф, Түбән-Кама; Зарина Закирова, Казан; Эльзира Галимбекова, Казан; Марсель Рахматуллин, Оренбур; Олеся Косып, Мәскәү. Алкышлар, хөрмәтле тамашачылар, сүрмәсен Җәлил рус телендә номинациясе: Самат Динмөхәммәдов, Башкортстан; Илья Салим, Казан; Никита Бабаков, Рязань; Рамис Ягудин, Оренбур; Нурдашвили Ильян, Санкт-Петербург. Җәлил дөнья халыклары телендә номинациясе: Аппаков Ростислав, Лениногорск; Йован Типовчевич, Казан; Нурлан Исмаилов, Яршалы; Рина Исхакова, Югра. Фронтовиклар татар телендә номинациясе: Нариман Надимов, Азнакай; Алмаз Галиев, Самара. Фронтовиклар рус телендә номинациясе: Роман Гафнер, Чиләбе; Александр Сергеев, Чиләбе; Данила Ефимов, Шулаев, Чиләбе шәһәр өлкәсеннән. Фронтовик язучылар әсәрләрен коллектив белән башкару номинациясе: Браво Нәфис сүз студиясе, Лениногорск. Һәм ахыргы номинация Җәлилчеләр: Таһир Шымсуаров, Лениногорск һәм Эльвина Миндибаева, Әгерҗе. Алкышлар беренче урынны яулаган җиңүчеләргә. Күмәк фото мөмкин булса, әлбәттә алкышлар астында. Хөрмәтле Рәис әфәнде, берничә сүз сездән, мөмкин булса котлау сүзләре барлык җиңүчеләргә карата рәхим итегез. Берничә сүз. Әлбәттә, эшләргә бәя биргән вакытта безнең эш җиңел, чөнки без мәртәбәле жюрига бәя бирер өчен бу эшне тапшырабыз. Алар бүген биредә, әле жюри әгъзалары турында, жюри рәисләре турында әле сез таныштырырсыз. Бу бәйгедә катнашучыларга, хөрмәтле безнең яшь булу вәкилләренә мин шуны әйтә алам: без һәрдаим үзебезнең менәсе җибәргән видео аркылы да һәм гомумән сөйләү сәләтегез, әдәбият сөюгез һәм гомумән үзегезнең шушы шигърият дөньясына кертүегез өчен аерым рәхмәтләрне белдерәбез. Менә мондый балаларыбыз булган вакытта әле милләтебез дә яшәр,
гөрләп яшәрбез, бердәм булып, бергә булып, рәхмәт сезгә катнашкан өчен. Һәм алга таба да әле безнең 56 төбәк кенә түгел, 80-гә якын төбәк катнашыр дип өметләнәбез. Бик зур рәхмәт. Дәнис Фәнисович, бик зур рәхмәт. Мөмкин булса, без микрофонны хәзер сәхнә артына итәбез. Мөмкин булса, тагын берничә күмәк фото ясыйк. Әлбәттә, алкышлар беренче урын яулаган талантлы кызларга, егетләргә, абыйларга, апаларга чыгудан котлыйбыз. Иҗади уңышлар. Һәм шушы алкышлар арасында сезне залга чакырабыз. Дәнис әфәнде, тагын рәхмәт сезгә. Сезнең йөзегездә бөтен конгрессқа рәхмәт, әлеге матур бәйгене оештырган өчен, шулай безнең министрлыкларга, шулай зур рәхмәт. Оештырган өчен рәхмәт итегез. Мен булса, бүген безнең Пәнҗешәмбе көне мен булса, әле кеше бик нык арымагандыр дип ышанып калабыз эштән. Алкышларыгызны җәлләбез. Мөмкин булса, хөрмәтле тамашачылар, минебезгә галактик biz devam ederiz. Hürmetli dostlar, sahnede Seyde Mehmetcan'la Jırlarım.
иптәшем булган малай белән менә үзем язган шигырьләрне куеныма кыстырып, Кызыл Йолдыз редакциясына киттем. Бу 1919 елның сентябрь айы иде. Хәзер шулай редакциягә барып кердек. Без иптәшем белән каушауда нәрсә эшләргә белмичә тик басып тордык. Хәзер редакциядәгеләр барысы да сугыш киеменнән. Егетләр, сезгә нәрсә кирәк дип сорадылар. Мин тыйнак кына куйнымнан үзем язган шигырьләрне аларга тапшырдым. Онда мин бары 3 генә шигырь бар иде. Беренчесе бәхет, икенчесе киттеләр, өченчесе кызыл гаскәрләргә. Хәзер редакциядәгеләр барысы да кызыксынып минем шигырьләремне укырга керештеләр. Күрәсең, минем шигырьләрем аларга ошады. Чөнки так, бу шигырьләрне кем язды дип сорадылар. Хәзер янда торган иптәшем Идия ашыга менә ул язды дип миңа төртеп күрсәтте. Мин уялуда кызарып ук чыктым. Ә мин буйга бик кечкенә идем. Хәзер редактор миңа аптырап карап торды да, мине күтәреп алып, өстәл янына бастырды. Ә хәзер мин белмим, басып торам шулай, нишләргә белмичә. Хәзер миннән бер заман көлә дә башладылар. Энем, син кем малае, сиңа ничә яшь дип сорадылар. Ә мин шулай басып торам, нәрсә әйтергә белмим. Хәзер бер заман мине мактый башладылар. Шул мизгелнең иң кызыгы икенче көнне үк Кызыл Йолдыз журналының беренче битендә минем бәхет дип исемләнгән шигырем басылып чыкты. Дуслар, менә бу Муса Җәлил истәлекләреннән. Шуннан да ул мизгелдә кечкенә Муса бик дулкынланган һәм уялган булган күрәсең. Чөнки ул вакытта Мусага бары 13 яшь кенә булган. Килин дусларым, таза көндә барайлык, олик белгүрәк, олик сәнәке, шушы хәвәсimiz, күчimiz, сәләтimiz бар. Алып барган таза көндә, уларның кондатлары мингә якын. Улар бераз күтәреләде, мейвәләр якын безгә. Сәнәфе, без көләбез, мәзә көләбез. Окаданлар минем дусларым, киембез, мәзә көләбез. Juda chiroyli, judayam mazali bo'ladi. Keling do'stlarim, buni ko'raylik, keyin yozga qadar buni bitiraylik. Великий Альф, пятики, мне, шабахта, волпиле, потор, мы легко на хужу нам бар, тигли, теплем, будет ладно, агвай, а хозяин мар, щене дарза, шорох разом, северете, мать адик верень, чаргы нет, шон мада, саброк мада, помада булдарай. Шулардағы апайға ияләшкән күселләр. Мин шуларны сакларга куштым алап сигә. Мияу-мияу пискәем. Борчы зинһар шуларга мойны саклап күселдән аясыннан чыгарма. Песи күргәч күселләр койрыкларын кыстылар. Иермәделәр чабышып, ярыкларга кыстылар. Мияу-мияу пискәем, колак салдым сүземә. Коралдан бушагач, сөт бирермен үзеңә. Иртә белән майга дип, керсәм,
Күзім оқайды. Yavuz пісі бір өзі. Yok иттерген оқмайны. Мияу-мияу піскейім. Хиянатши екенсің. Сақлы тұрған мойымны. Өзің аша біткенсің. Vào một cuộc gặp mặt ngẫu nhiên, tôi không thể quên cuộc ngẫu nhiên này. Một cậu bé nhỏ đứng ở lối vào, cố với nút mở, chấn rộng không thôi. Tôi quyết định luôn, mình phải giúp cậu. Và vội nói rằng, đây chú giúp, ấn mấy lần nào? Cậu bé đáp nhanh, 5 lần chú ạ. Và tôi liền ấn, đúng đủ 5 lần. Bỗng, cậu bé hét lên, thôi chú ơi, chạy! Если б саблю я взял, если б ринулся с ней, Красный фронт защищая, сметать богачей, если б место нашлось мне в шеренге друзей, если б саблей лихой я рубил палачей, если б враг отступил перед силой моей, если б шел я вперед все смелей и смелей, если б грудь обожгло мне горячим свинцом, если б пуля засела бы в сердце моем, если б смерть, не давая подняться земли, придавила меня кулаком, я бы счастьем считал эту гибель в бою, славу смерти геройской я в песне пою. Друг рабочий, винтовку возьми и в поход. Жизнь отдай, если надо, за волю свою. Barınız doğumda balına, şayarınız, uynadız, geliniz. Görüp bana şah analar, bayıkmasın bir de көңіліңіз. Шағирның буындарына, телләріне, халықларына бірләштіріп тұрушы ол балалар шигырьләре. Балалар. Алар бит үзләре шундый кызыклы, сихри бер дөнья. Балаларны яратырга, аңларга, туя белергә кирәк. Миңа калса, Муса Җәлил балаларны бик тә яраткан. Чөнки әгәр дә ул балаларны яратмаса, туймаса, ул балалар журналының редакторы булып эшли алмас иде. Менә аның язган шигырьләре, мәсәлән, Суык бабай, Әтәш, Карак песи, Сәгать, Макмай, кечкенә дусларга, Батыр куян, Саны китсәң, 100-дән артык шигыре бар. А еще влюбленный и корова. Шулай шо. Мне безлюбимый белый свет не мил. В ее руках любовь моя и счастье. Букет цветов я милый подарил. Пусть примет он в моей судьбе участие. Но бросила в окно она букет. Наверное, я не дурак чернобровый. Смотрю, мои цветы жует корова. Нет стыда теперь, спасенья нет. Корова ест цветы, а той порою парнишка весь досадою кипит. И вот, качая головою, корова человеку говорит: напрасно горячишься, толку мало, присядь-ка ты, подумай, не спеша. Когда бы молоко я не давала, была бы она так хороша. Она кругла, свежа, с моей сметаны. Какие ручки пухлые у ней, как вешняя заря, она румяна, а зубы молока белей. Притихшему влюбленному сдается: права корова,
Разве ей легко? Ведь на лугу весь день она пасется, чтоб принести на ужин молоко. Утешился парнишка. Этим летом цветы вблиз речушки собирал, а после к девушке спешил с букетом. Но все цветы корове отдавал. Ну так и быть, буренку угощаю. Иной любви нет, не желаю сам. Я счастлив от того, что дорогая пьет молоко с любовью пополам. Ваши хамсыгы! Müsaade bu da 43 yılda yazılgan şiiri Rahmet Sina Uskerim. Білесіз мене нәрсе қызық. Менә шағирның шушы балаларға язган шигырьләре арасында аның күңеленә кайсы шигыре якынрак булды икән? Шаян кызым син минем, таң йылдызым син минем, йөрәгемдә кабынган шатлык җырым син минем. Таңнан торып бакчада син уйнадың көн узын, арыгансың да. Кил, кызым, йокла инде йылдызым. Musa abinin birden-bir yaratgan kızı bugün bizning zalda. Bu şişikler sizden için. Şulpan Hüseyin'e siz bizni büyük şahirimizden taştırtırışı ve rahmet sizler. Sizden alda Musa Jalil oğlunda biz başlayabız. Tatar halkının büyük şahiri bilen gururlanabız. Hazır ben sizge uzun yazgan Millet Kıblası deb isimlengen şiirini başqarar. Dağ başında horur heykel turar. Uzak ormanda Qozonning Musa abay sınmas ruhum bilen örnek ulu buldan Tatarның. Palash baltası da jing almadı. Faşist emri kaldı boğulup. İsmim kayıttı. Şiirlerim kayıttı. Jırım kayıttı şarkış bulup. Terbiye aldık senin ijadında. Soğuk babaylarına kiledik. Sondubaş hem şişme, korak bizi Hadişeni yattan siledik. Zaman başka hazır. Bizler de Royal Canin viski saldırdı. Прогулкадан кіргәч хужасыннан затлы шампунь белән юдырды. Әби әйтә дисән чакта. Пәри башка һәм дә җен башка. Ак калфаклы кызга Муса абый Хәдишәләр килде алмашка. Мода дидем, йыртык итеп күргәч. Мода түгел, бүген бу гадәт. Гадәти хәл көнбатыштан килде яңа төрле сөюсе гадәт. 1-2 ел бергә яшәгәч тенту итәләр хәзер Рәсәйдә. Яшы, хулкы, хәтта милләте дә шуртыма туры килмәсә дә килсә дә. Син торасың тауда, гүя маяк безнең милләткә. Кыйбла якка горур караш төбәп, ут саласың гамсыз йөрәккә.
Yerine kolunu ölen konularımızga ko'pmi şadlık bile gitti. Tam bir kat alkışlar talantlı bolalarga. Tez rahmet sizga. Endi hazır hürmetli tomoshabchilar, sizni 3-chi xalqaro Jalil o'quvlar adabiy baygesini martabali juri a'zolari bilan tanishtiramiz. Alaskar Kamal ismidagi Tatar Davlat akademik teatri aktyori, Tataristonning Xavrasiyning xalq artisti, Tataristonning Abdulla Tug'ay ismidagi davlat premiyasi laureati, juri raisi Azhar Shakirov. Televideniye diktori, olib boruvchi, Qozon teatridan muzika o'quv-xonalari muallimi, Tataristonning ot qozongan artisti Insof Abdulla. Teatr ishtirokchisi, Alaskar Kamal ismidagi Tatar Davlat akademik teatri aktyori, Damir Sirajiyev premiyasi laureati, Tataristonning ot qozongan artisti Iltizor Muhammadg'aliyev. Tatar shoiri, jurnalist ham publitsist, Tataristonning ot qozongan san'at ishtirokchisi, Tataristonning Abdulla Tug'ay ismidagi davlat premiyasi, Musa Jalil premiyasi laureati Vazinur Murat. Oq qalpoq dunyo xotin qizlari ijtimoiy uyushmasi yetakchisi, Rossiyaning xalq ma'rif atlishnigi, Rossiya Federatsiyasining xalq pedagogi belgisi egasi, Tatariston Respublikasining ot qozongan sotsial yoqlov xizmatkari Adiya Idrisova. Tatar shoiri, jurnalist, g'arib, Tatariston kitob nashriyatining bosh muharriri, Tataristonning Musa Jalil ismidagi respublika bo'lagi laureati Lenar Shayx. Tatariston Respublikasining ot qozongan artisti, Tataristonning Musa Jalil ismidagi respublika bo'lagi laureati, Karim Tinchurin ismidagi Tatar davlat drama ham komediya teatri aktrisasi Rezida Salaxova. Olqishlar juri a'zolariga. Shunday shotday zo'r ishingiz uchun sizga bek zo'r rahmat. Endi shunday yo'qliqli olqishlar ostida biz hozir sahna turida 3-chi xalqaro Jalil o'quvlar adabiy baygesida 2-chi o'rinni yo'lovchilarni dashamiz. Rahmat. Jalil Tatar tili nominatsiyasi Said Karimov Tilashi, Gulnoz Prokopyeva Boshqirdiston, Adelina G'ilasheva Boshqirdiston, Ruzila Baykova Boshqirdiston, Zulfiya Meynihanova Oznaxay. Jalil rus tili nominatsiyasi Dina Afrizunova Sverdlov, Ozar G'alamov Nurullo, Sabina Bag'izova Almat, Almira Buljanova Yorshavli, Alla Meski Qozon. Olqishlarimizni jalla ag'izimki bo'lsa, qadrdonlar Jalil dunyo xalqlari tilida Sabina Xayrulina Buva, Rumzana Xayrulina Qozon, Sevinchoy Abdullayeva Leninogorsk, Farisa Sultanova Shilaba, Frontliklar Tatar tili nominatsiyasi Arsen Tyashov Perm, Anjey Karimova Alkim, Frontliklar rus tili nominatsiyasi Anastasiya Ulanova Shilaba, Arina Mustafina Shulayeva Shilaba ham Timur Begnamov Shilaba. Olqishlarga Frontlik yozuvchilari asarlarini kollektiv bilan boshqaruv. Minzala gimnaziyasi ijod turkumi. Jalil kishilar nominatsiyasi Nikita Altinov Qozon, Farid Farisov boshqalarimiz Moskva. Binolar laureatlar 2-chi o'rinni yo'llagan talantli qizlar, yigitlar, oylar, opalar, olqishlar sizga qutlaymiz sizni. Sizni qutlar uchun sahnaga Tatariston Respublikasi Mag'arib ham fan ministri o'rinbosari Minzaliya Zohiriy qizi Zokirovni chaqiramiz. Rahmat sahnaga, bayramimizda sizni ko'rishga cheksiz shodmiz. Xayrli kech, hurmatli tomoshabchilar, o'quvchilarimiz, shusha baygida jimchilar. İxlas ko'ngildan barimizni da o'zimizning Mag'arib ham fan ministrligi ismidan qo'ynar salomlayman. Ham o'quvchilar biz o'zimizning qahramon shaxsimiz bilan, Musa Jalilimiz bilan g'ururlanirga tegishmiz. Ham bu g'ururlikni bugundan bugunga topshirishga biz burchlimiz. Bugundan bugunga g'ururlikni topshirish uchun albatta bizga bolalarimiz bilan bolalarimizni ijod etirga o'rgatirga kerak bizga. Albatta bu ishni biz boshqaramiz, o'zimizning maktablarimizda, bolalar bog'chalaridan boshlaymiz. Bugun sizning oldiga chiqqan bolalarning ijodi u shushlay
безнең мөгаллим һәм мөгаллимәләребезнең зур тырышлыгы. Баланы бит инде балалар бакчасына 2 яшьтән, 3 яшьтән китереп куя әти-әни. Аннан соң ул мәктәпкә китә. 11 ел буе мәктәптә үсә. Уйлап карасаң, мәгариф системасы өстендә нинди зур бурыч. Бу бурычны лайыклы үтәп чыгыр өчен безгә барыбызга да бердәм булырга һәм бергәләп киләчәк буынны матур итеп тәрбияләргә. Табигать никадәр табигать шиксез юмарт булган кебек һәм укытучыларыбыздан да шушы юмартлыкны сорап, аларның дәресләрне җиткереп укуын, укытуын, балаларны яратуын һәм балалар белән һичшиксез яратып шөгыльләнүен без теләр идек. Хөрмәтле укучыларыбыз, җиңүчеләр, бүгенге безнең бәйгенең географиясе шиксез киң. Менә алып баручы атап тора республикаларыбызны, өлкәләрне, безнең күңел аның саен сөенә. Һәр вакыт безнең бәйгеләр шушлай артып барсын, анда катнашучылар, саллы булсын бәйгеләребез һәм укучылар, сезнең җиңүләрегез һәр даим шушлай җиңүләрегез дәвамлы булсын. Һәм без сезне ихлас күңелебездән котлыйбыз. Сәхнәгә чыккач, ул артист кына бит инде каушап калмый. Укытучы класс каршына чыкса, сыйныф каршына чыкса, каушамаска мөмкин. Сәхнәгә чыккач, мин укытучы. Мин гомерем буе укытучы булдым һәм укытучы булып калам. Һәм укучылар, мин сезне ихлас күңелдән шушы бәйгедә җиңүегез белән котлыйм. Кутлаулар өчен бик зур рәхмәт. Безнең традицион килеш күмәк фото, алкышлар астында әлбәттә. Киләчәк буенча котлыйбыз. Сәлемин булыгыз, яди уңышлар. Инде туган шәһәрләрегезгә кайтып, Муса Җәлил иҗатын команда өйрәнергә язсын. Шигырьләрен белегез, укыгыз. Татар телен беркайчан да онытмагыз. Котлыйбыз сезне. Рәхмәтегез залга. Sizə xanım, bir qat rəhmət, sizə şəkildən kilib, bardıq qatnaşlarının bərkətli vizgələrin ortaqlaşqanınız üçün. Rəhmət huzurlarınızға. Şundan da, biz gitməli matur beyrəmiz. Riza mısınız? Yapmasa şunu izalarda uçuraşu, bugünkü günlərdə üzünə görə zur bəxmət. İndi bizim beyrəmiz devam edən. Hürmetli tamaşaçılar, səhnədə Dadarstan Respublikasının ad qazanğan artisti Aygül Həyri. Aşk
төрлек була. Беренчедән ул комсомол, икенчедән татар, өченчедән рус институты студенты, дүртенчедән әдәбиятчы, бишенчедән шагыйрь. Муса Җәлил чын-чыннан да татар шагыйре була. Чөнки ул һәр язган шигырен туган телдә көйли. Менә замандашларының истәлекләреннән күренгәнчә, Муса җыйнак кына гәүдәле, һәр вакыт чиста пөхтә. Муса кечкенә генә ябык бармаклары белән шигырь китабын актарганда, ул һәр вакыт шигырь көенә кулын уйнатып, укыган әсәренең көен тоткан. Шуны да әйтергә кирәк, Муса Җәлил бер вакытта да үзе язган шигырьләрен кычкырып түгел, ә киресенчә, тыныч кына, тыйнак кына, ярым тавышка укуны хуп күргән. Шуңадыр да аны тыңлаучылар үзләре дә сизмәстән Мусаның ритмына кереп, күңел агышына иярә торган булганнардыр. Әле ул шигырьләр мәхәббәт турында да булса, Кызык кына булды бу очрашу. Син ярактан, мин дә ярактан, ә күптәнге якын танышлар күп. Кул кысыштык икәү йөрәктән. Исемемне дә юньләп белмисеңдер, үзең шундый сөеп карыйсың. Йөрәгемнең язгы гөлләр төсле, саф булу сиздең ахрысы. Безнең гомер тулы һәр ваклыкка, эш пешергыч ямсыз бушлыкка. Нәрсә җитә менә шундый матур, шундый керсез кайдар дуслыкка. Нәрсә җитә синең күзләреңнән, ялкыныңнан шулай кабынып, яшәү җирдә гомер ахрынача. Назлы карашыңмы? Мин үзем дә белмим. Нәрсә бәйләдесең безне аера алмаслык? Без сөйләшеп түгел серебезне, күз карашы белән аңлаштык. Шундай назлы, гади күз карашы, шагыйрь йөрәгем аңламас. Сөяксез тел кайчак алдаса да, күз карашы, җаным, алдамас. Еллар үтеп, тагын бер очрашсак, яшерә алмам шатлык яшемне. Мин кулыңны кысып чын күңелдә, сердәшем, дип сиңа дәшәм. Аерса да безне язмыш иде, алып китеп сине еракка. Киңәшем шу, җирдә иң кадерле, бу дуслыкны, бәгърем, югалтма. Мы сквозь ресницы все еще смеемся. Друг другу глядя в жаркие зрачки, друг друга любим, но не признаемся в любви своей. Какие чудаки! Я все еще влюбленными глазами. Твой взгляд ловлю, слежу, твои мечты меня испепеляет это пламя. Скажи по совести, как терпишь ты? Ведь гляну я, и верно из кокетства ты непременно мне грозишь в ответ. Ну и шалунья, ну и молодец ты. Будь счастлива, живи 100 000 лет. Ну, как дела твои, Муса? Чудесно. Отвечу я, и кончен разговор, лишь говорят глаза, что сердцу тесно, что мы лишились речи с неких пор. Твой взгляд, как дождь в засушливое лето. Твой взгляд, как солнце в пасмурный денек. Твой взгляд, веселый вешний праздник света. Лишь глянешь ты, и я не одинок. Твои ресницы, ох, твои ресницы, густые.
раскаленных стрел твои зрачки мерцают, как зорницы. Я попросту сказать пропал, сгорел. Как я тоскую по тебе. Как часто, сказав, что не приду, я приходил, а вздумаю уйти и шутишь, баста. С тобой расстаться не хватает сил. Как сладостно из каждой встречи ново тайком любить, любимым быть тайком. Ведь бушеванье сердца молодого надолго ли, что знаешь ты о нем? Искиткіш күләр, музыка. Муса Жәлил шын ижад кішісі боларақ, музыканы сәнгатның ойырылғысыз бір өліші боларақ қабыл ете. Ол өзі де матур жырлаған, хатта мандолинада ойнайтырған болған. Шағир опера сәнгатының специфик якларын Рус, Европа музыкасын үйрене, аны хатта музыканы нишке аңлаушы білгішлер рәтіне кіртәләр. Аның шигырьләренә Фәйзи, Хамиди, Хабибуллин язган жырлар бик популяр була. Муса Жәлилнең жыр музыка өлкәсендә куәтле булып ачылган таланты аны опера жанрына алып килә. Муса Жәлилнең исеме татар опера театрының тарихы белән бик тыгыз бәйләнгән. 1956 ел яңа опера һәм балет бинасы Нәҗип Җиһановның Алтын чәч операсы Муса Жәлил либретосы белән ачыла. Шул елда театрга Муса Жәлил исеме бирелә. Дулкыннар, дулкыннар, не булай жалыйсыз, ярларга сугылып сез ниләр далыйсыз. Дулкыннар, дулкыннар, мин аңлыйм бит сезне, мин сезгә ышанам, сездәге безнең дәртләргә охшаган. Дулкыннар, дулкыннар. Сездәге ашкыну, сездәге талпыну, нәкъ безнең ярсыган йөрәкнең якыны. Дулкыннар, дулкыннар. Йөрәке яш егет ялтытты йөрәккә, тирбәлеп, шайкалып сезнең киң кочакта. Дулкыннар, дулкыннар. Мин кайттым аерылып, йөрәгем дустымнан. Ул җиңеп кайтканчы мин китмәм шушыннан. Дулкыннар, дулкыннар. Ул минем шатлыгым, ул йөрәк язы, ул батыр сөйкемле, нәкъ сезнең шикелле. Ул йөрәк якыным, ул батыр сөйкемле, нәкъ сезнең шикелле. Дулкыннар, дулкыннар.
Ежген Мустафов, концертмейстер Айгүл Зайнуллина. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, сез минем белән риза булырсыз дип ышанып калам, әгәр без бергәләп әлеге бәйгегә катнашучыларны әзерләгән затларга рәхмәтебезне белдерсәк. Шушы алкышлар сезгә, хөрмәтле затларыбыз, әлеге бәйгегә катнашучыларны әзерләгән укытучыларыбыз. Чыннан да ел саен Җәлил укулары әдәби бәйгесендә катнашучылар саны арта бара. Быел, мәсәлән, шушы сон 40 меңнән артып китте. Һәм инде әлеге бәйгедә аеруча актив катнашкан шәһәрләрне, төбәкләрне әйтеп узыйк. Ул да булса Чиләбе, Свердлов өлкәсе, Оренбург, Мәскәү, Башкортстан, Самара, Санкт-Петербург, Киров, хәтта республикабыздан чит илләрдә яшәп ятучы милләттәшләребез шулай ук әлеге бәйгедә бик теләп катнашалар. Ул да булса гарәп әмирләкләреннән шулай ук варизалар килде. Кытай, Бельгия, Алжир, Йемен, Төркия һәм башка илләр. Әгәр бергәләп барлык катнашучыларга үзебезнең рәхмәтебезне белдерик һәм ныклы алкышларыбызны бүләк итик. Хөрмәтле катнашучылар, сезнең тырышлык белән безнең бөек шагыйребез, каһарман шагыйребез Муса Җәлил сафта. Үзенең үлмәс шигырьләре аша ул бүген дә дөнья аша бара һәм беркайчан да онытылмас. Һәм инде хөрмәтле тамашачылар, безнең гала концерты дәвам итеп, без сәхнәгә 3-нче халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесендә 3-нче урынны яулаучыларны сәхнәгә дәшәбез. Җәлил татар телендә номинациясе Лида Абризунова Свердлов, Элина Гараева Муслим, Наил Казимов Удмуртия, Элеонора Рахматуллина Оренбург, Илназ Гыйнятуллин Удмуртия, Венера Галиева Янаул, Салима Хасанова Петряч. Җәлил рус теле номинациясе Александр Кузьмин Казан, Таисия Юркова Чиләбе, Тимур Әсәдуллин Баулы, Әмир Фатилов Казан, Алина Галимуллина Кукмара, Александр Хохлов Мәскәү, Альберт Юсупов Түбән Новгород. Достар, бик зур рәхмәт сиңа алкышларың өчен. Рәхмәт. Җәлил дөнья халыклары телендә номинациясе Елизавета Лохова Чиләбе, Дан Минчау Казан, Мурат Мөндәр Казан, Әмир Фатилов Казан. Фронтовиклар татар телендә номинациясе Вайзирак Сабирова Актаныш, Эльмир Загердинов Актаныш. Фронтовиклар рус телендә номинациясе Илья Шайдуллин Самара, Алина Гадиятова Чиләбе. Фронтовик язучылар әсәрләрен коллектив белән башкару номинациясе Адымдар мәктәбе иҗат төркеме Казан. Муса Җәлил исемендәге Минзәлә педагогик коллегияте иҗат төркеме. Җәлилчеләр номинациясе Ләйсән Сәләхова Актаныш һәм Мөслимә Гыйлеманова Казан. Алкышлар лауреатларга һәм 3-нче урынны яулаган талантлы кызлар, егетләрне, абыйларны, апаларны котлар өчен сүз Татарстан Республикасы Мәдәният министры урынбасары Дамир Данил улы Надфуллинга бирелә. Рәхмәт сәхнәгә. Хәерле кичәләр исәнмесез, бәйрәмегездә күрүебезгә сезне шиксез шатбыз. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы исеменнән сезгә бүгенге 3-нче халыкара Җәлил укулары бәйгесендә чын күңелдән сәламлыйм. Дөрестән дә 3 ел вакыт мизгел кебек үтеп барды. Сез әйтеп киткән идегез, катнашучыларның географиясы саны зурая бара, ул да мөһим. Ләкин икенчедән мин уйлыйм, шул катнашучылар әлбәттә аеруча балалар, зур шәхесләр, язучылар булмаса да, ләкин аларда безнең әдәбиятка мәхәббәт хисе, кызыксыну хисе алар белән мәңгелеккә калыр дип шанам. Һәм барыгызны да бәйрәм белән котлыйм. Җиңүчеләр, сезгә тагы да иҗади уңышлар телим. Рәхмәт сезгә. Мәгъдәмеш, котлауларыбыз, җаваплары өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезне күмәк фотога чакырабыз. Тагын котлыйбыз сезне. Фотокарталарга карабыз. Елмайбыз. Якынрак,
Чыннан құтлыймыз. Җаный башлар сезгә, гаиләләрегезгә иминлек, саулык. Һәм акчарасында залыга чакырабыз барчаны. Рәхмәт. Эрдәйев Шамилхан, бик зур рәхмәт сезгә. Тагын да урак бүрләргә итүегезне теләп калабыз. Хөрмәтле катнашучыларыбыз, лауреатларыбыз. Чыннан да бит инде менә безнең бәйгенең географиясе шундый киң, күпме шәһәрләрдән, күпме төбәкләрдән бүген кунакларыбыз, башкалабыз Казанда, шуңа әлеге бәйрәм күңелләрегездә бик күп елларга таба калсын, искә төшерергә һәм біз үзебезнең гала концертыбызны дәвам итәбез. Игътибар сәхнәгә. Я иногда себя невольно представляю солдатом на Великой той войне. Сумел врага бы застрелить, наверное, смог бы. Кой враг он, родине моей. Кем воевал бы я? Танкистом, партизаном, а может, с неба сеял бы свинцовый дождь. Нет, в разведку гостем шел незваным. Враги России знают, татарин хуже, чем незваный гость. А может, в плен попал бы раненый в огне. И в Моабите с Мусой повстречался, я б спас его. Он жив бы был при мне, колючкой связанный, теперь не возвышался. Он только смог бы нам в стихах своих сказать и про любовь, и про счастливые минуты, когда любовь к стране и матери родной заставила призвать: Алга, татары, Родина, свобода или смерть. 25 августы. Bu gün tarih bitlerinde kan bilen bilgilengen. Bu gün Tatar halkı şimdine tügül. Faşizmga karşı kurashuvchi xalqlarning da fojiali kuni. Tirmam ishidan saqlab, soqchi yuri. Jinlarinde süngü bilgisi. Yüreğime kodda kokkan kibik. Onun salmak, otlap yürüyüşü. Karanlığı salkın türüne. Gadilsizlikten şair kumlenin oşu ernişi. Alda bilgisizlik. Yırtışlı karanlık sokşular. Moabit türmesinin polaşları da Musa poezisini ütüre olmadı. Ölüm жазасын kütüp тұрғанда да туған илге, халыққа тирен мәхәббәт белән сугарылган фашистларга көчле нәфрәтен белдергән шигырьләр язып, аларны үзе ясаган кечкенә Моабит дәфтәренә теркәп бара. Шәнешкеле тимер чыбыклар белән уратылып алынган лагерьда Муса нәрсәләр кичергән һәм ниләр уйлаган булуын аның шигырьләре ачык сөйли. Ул котышкыш бәхетсезлеккә төшүенә, хурлыклы кылыкка эләгүенә бик борчыла. Аның йөрәге әрни. Шәнешкеле тимер чыбык белән уратылган безнең йортыбыз. Көн буе шунда казынабыз. Әйтерсең лә тирес артыбыз. Кояш чыга кыймар ягында, күрше кырлар нурга коена. Тик нигәдер аның нуры безгә тими өткән төсле тоела. Ерак түгел урман, кыр, кемнеңдер ишетелә чалгы кайравы.
Кеше, шуннан бір құш ұшып келіп, шул қимаға басып сайрады. Шақырсам да құшық, сен бұйыртқа өзің тілеп ұшып кірмәсің. Кіре көрме, біздің қан еш жұтып, интіккенні өзің көргенсің. Сайра бізге шушы нәлет түшкен, қима ошағына болса да, шунсы да бетаның зор юалыш, жырларыңнан көңіл тұлса да. Сен ұшарсың бәлкі менің елге, сен еріклі, жетіз қанатлы. Деге айтқышы, сенің менің янға бұл келуін соңғы қабат ма? Соңғы қабат болса, тыңла құшық, соң тірәгін мәғрур жанымның. Үш сенелге нәфрет һәм мәхәббәт жыры булып, татқан шағирның. Таң шекілі өткен қанатыңдан, таң шекілі матур жырыңнан таныр сені халқым. Бұ диваным, соңғы жыры күрәш қырыннан. Шәнішкілі шыбық бәйләсә дә дип шағирның аяқ қолларын. Bir güçte yok şirde bağlarlık, anın kaynar, yürek мұңларын. Үш сен қыршық, күшті жырым болып, шушы сена соңғы тілегім. Тәнім қалсын мұнда, нәрсе ол тән, барсын елге менің жүрегім.
Алар жыйнап аналарны, балаларына кырга кудылар. Казыттылар чукыр, үзләре читтән көлеп карап тордылар. Ondan soң чукыр кырыйына тезделәр дә хәлсез халыкны. Зур борынлы, ямсыз бакыр күзле исерек майор өскә калыкты. Көн яңгырлы иде. Берсен-берсе өтә-төртә кургаш болытлар иелделәр җиргә. Юк. Бу көнне мин онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән үкереп акты ничек елгалар, балалар күк ничек үкси яшен түкте ярсып җир ана. Үзем күрдем ничек моңлы кояш булат аша җиргә сузылып, үксеп үпте үксез балаларын соңгы кабат кысып, суырып. Йөрәк ашысыннан көзге урман шашып шаулады. Ишетелде калын бер имәннең авыр сулап җиргә ауганы. Яшь балалар куркып аналары итәгенә елап ябышты. Мылтык тавышы кисте карт ананың йөрәгеннән чыккан каргышны. Бер кичкенә бала, яфрак төсле калтыранып, төйлеп яшенә, анасының итәк арасына бөдрә чәчле башын яшерә. Ул сарыла шашкан анасына нәни күңеле сизә күрәсең. Ана иелеп ике кулы белән күтәрде дә җирдән баласын, күкрәгенә кысты. Һәм мылтыкка каршы тотты йөрәк парасын. Бала кинәт аңаргытылды, ачы тавыш өзде йөрәкне. Бала йомды күзен. Ак муйныннан кызыл тосма төште салынып. Алды җиргә бергә ике тормыш, бер-берсенә ябышып, сарылып. Күк күкрәде кинәт, җил сызгырды, җир елады кысып тешләрен. Нинди ачы бу яшь, нинди кайнар, нишләдең син җирем, нишләдең? Әйтсә миңа миллион еллар яшәп, син бакчалы, күлле, чәчәкле, күрдеңме тик бер кат үз гомреңдә мондый хурлык, мондый вәхшәтне? Күтәрелеп хаклык байрагыңны, буяп җирнең канлы яшенә. Үлем булсын нуры, ана канын, бала канын ишкән вәхшигә.
Нас вывели. И казнь настанет скоро. На пустыре нас выстрелил конвой. И чтоб не быть свидетелем позора, внезапно солнце скрылось за горой. Не от росы влажна трава густая, то видно слезы скорбной земли, расправы лютой видеть не желая. Леса в туман клубящийся ушли,
уносили ноги, дыхание земли, что снизу шло. Земля как мать, за жизнь мою в тревоге дарила мне знакомое тепло. Земля, не бойся, сердцу я спокоен. Твое тепло я чувствую, храню. Родное имя повторив, как воин, я здесь умру за родину свою. Вокруг стоят прислужники Черчета, и кровь щекотит обоняние им. Они не верят, что их песня спета, что не они, а мы их обвиним. Пусть палачи с кровавыми глазами сейчас свои заносят до поры. Мы знаем, правда все равно за нами. Враги лютуют только до поры. Придет день торжества свободы. Меч правосудия покарает их. Суровым будет приговор народа. В него войдет и мой последний стих. Musa, ulan sen mi? Min Enkey? Ulan, Enkey, şeşlerimi diye olaya kattın ulan. şeş, ağarır işinde, kıyılır işinde indi ulan Enkey. Haman şayanlığını taşlamağansın. Ulu kışı bitindesin. Dünyalıkta oynap gülüp yaşarız deyip yürekteydin Enkey. Jilbezek bulurga üretmeden midir? Yok Enkey. Neler işlep yürüysin deyip soramayım ulan. Özün bilesindir. Şulay da bir iki söz etsem akıl iletedi başularım Allah. Enkey. Yaxşı, matur yaşayalım. Rahmet Enkey. Dilinle
Бүтінні ұныта көрме балам, мұңыңны ұнытма. Өз мұңын ұнытқан кіші башқалар мұңын ишетмей башлıyor. İmanыңнан яза көрме балам. Мен бұларны сиңа айтам, сен бүтәнләргә айт. Бүтәнләр үзләреннән соң килгәннәргә әйтеп калдырсын. Рәхмәт әнкәй. Язасыңмы, улым? Язам әнкәй. Укып күрсәтәсеңме соң? Тик әнкәй, син борчылма. Минем шигыремдә үлем дигән сүзләр бар. Ука, улым, ука. Ничә тапкыр синең тырнагыңнан котылдым мин, үлем. Беттем дигәндә дә тормыш миңа сузды тагын кулын. Синең белән тартышудан һич бизмәде күңелем. Баттым дигәндә дә мин упкынның эченәрәк кердем. Синең белән уйнау белән үлем күңелле эш түгел. Җирдә тыныч, гамьсез көн итүдән бизәрмени күңел. Ә бәлки мине яшәү биздергәндер. Бу бунтарлык нигә? Юк. Минем бит үләсем килми. Минем яшисем килә. 114 adım. Камерадан гильотинаға қадар 114 adım. Конвоирларның құтын алып, түрмә камераларында азап шегуші тұтқынларның көңілінде яшәүгә үміт уятып, үлем аша үлемсізлікке итүші 114 adım.
Ерләргә кыйып ир булып, гомрем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар, җыр булып. Gülüşe gülüşe